Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, biz hadis dərslərin davam etəbiz. Ham İmam An-Nawawi'nin indi 5-nче бүлегенә кергәник, ул шушы 5-нче бүлекне муракаба, күзәтү дип атаган иде. Ягъни Аллаһ Таала һәр вакытта да адәм балаларын күзәтеп тора. Һәм аннан бер нәрсә дә яшеренә алмас. Һәм шул турыда инде без кайбер аятларны алып киткән идек. Бүген инде без тагын бер шушы кайда гына булсаң да Аллаһ Тааланың күрүен, белүен сизеп торырга, менә шушы Аллаһ белән бәйләнешне югалтмаска чакыра торган бер хадисне алырбыз. Бу хадис безнең Тирмизи җыентында килә, хадисул хасан, ягъни хасан дәрәҗәсендә хадис. Муаз ибн Джамал исемле сахабадан риваят ителә, инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Иттақилла хайсума кунта ва атби' саййатал хасана тамхуха ва халиқин нас би хулуқин хасан". Ягъни кайда гына булсаң да нинди генә җирдә булсаң, өйдә буласыңмы, сәфәрдә буласыңмы, кунакта буласыңмы, туган якта буласыңмы, чит илдә буласыңмы, кайда гына булсаң да тақвалыкны югалтмады. Ягъни тақва булып калды. Ягъни нәрсә ул тақва? Без аны хәзер әйтәчәкбез, хадисны укып бетерик тә инде. Һәм начар гамәл кылсаң берәр гынаһ кылсаң аның артыннан шушы гынаһны сөртүче, шушы гынаһтан сине чистартучы, паклаучы изгелек кылып куйды. Ягъни нәрсә дигән сүз? Кешедә бит пешерана икән, ул киемен жуа яки яңа кием киеп куя. Шулай бит. Монда да бер гынаһлы гамәл кылсаң, аның артысыннан шушы гынаһтан арыныр өчен, гынаһтан чистарыныр өчен изгелек кыл. Ягъни безнең киемне юабыз без сабын, порошок белән чистартабыз, күңелне чистарта икән, безнең халәтебезне, җаныбызны изгелек, игелекле, хәерле, яхшы гамәл. Һәм нәрсә ди? Кешеләр белән муамаләдә әдәпле булды. Ягъни кеше белән аралашканда үзеңнең шушы күркәм холыгыңны кулланды. Менә бу хадис безнең бик тә әһәмиятле. Монда 3 зур васыят бар. Беренчесе инде иттақилла хайсума кун. Кая гына булсаң да тақвалыгыңны югалтма. Ягъни тақва булды. Нәрсә ул тақвалык? Менә беренче инде шушы әмер булгач, тақвалык турында сөйләшик. Тақвалык тел ягыннан караса, гарәп телен ат-тақва. Аның мәгънәсе алдан чарасын күреп, нәрсәне дә булса булдырмау, кисәтү, саклану. Тел ягыннан бу. Ягъни алдан ук чарасын күрергә кирәк, берәр хәүф-хәтәргә юлыкмас өчен, булдырмас өчен саклану чараларын күрү. Мәсәлән, күрәбез икән, тирә-ягыбызда ниндидер вирус таралды, без инде иммунитетны ныгытабыз. Шулай бит инде. Анда кыстылһинде, тимин ишәбез, анда суган ашыйбыз, сарымсак ашыйбыз, җылы итеп киенәбез, анда башка төрле сәбәпләрен кулланабыз бит инде. Һәм шулай әгәр дә әз генә ширләктерсәк, инде шушы вирус ләксә, инде без инде тырышабыз булдырганча аны яхшы итеп даваларга. Шулай бит инде шаклану чарасын күрү. Дини тәгълиматы, дини терминологиясы деген ислам динендә менә бу фәнни яктан аның терминологиясы, тақвалык нәрсә ул дигәндә дә, әле тақвалык турында шушы Имам Ан-Навави менә шушы муракаба, күзәтү бүлеге беткәч, тақвалык турында аерым бер бүлек килә. Әле анда да без аны кабатларбыз. Чөнки кабатлау ул гыйлемнең инде асылы булып тора. Алимнәр дә әйтә бит, гыйлемнең 80 гыйлем алганда 80% кабатлы булырга тиеш, 20% кына яңа мәгълүмат үзләштерү булырга тиеш ди. Әгәр дә син укыганны, өйрәнгәнне онытып барасың икән, кабатламыйсың икән, син инде бер нәрсәдә тупламыйсың дигән сүз. Шулай бит. Ягъни керем кертүдән ни файда? Акча эшлисең күп итеп, әгәр дә әле эшләгәнен саклап кала алмыйсың икән, чыгып бетеп бара икән, син аннан бит файда күрмисең. Шулай бит. Һәм гыйлемдә дә шулай. Гыйлемне һәр вакытта да кабатлап, искә төшереп торырга кирәк. Аны һәр вакытта да истә тотып кулланыр өчен, аның белән яшәр өчен, әгәр дә без укыдык та оныттык икән, без бит инде
тормышыбызның авыр вакытларынан искә төшереп куллана алмаска мөмкинбез. Динебездә тақвалык дип Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп һәм тыйганнарыннан тыелып, җәзасыннан саклану. Менә бу була тақвалык. Ягъни кушканнарын үтәү, тыелганнарыннан тыелу. Менә кыскача гына әйткәндә тақвалык шул була. Һәм монда да менә хадисның беренче өлешендә әйткән бит инде 3 өлештән тора дидек хадис. Беренчесе Аллаһ белән бәйләнеш булса тақвалык. Икенчесе нәфесебез белән, үзебезне коткару. Шулай бит инде гөнаһ кылсаң, аның артыннан изгелек кылып куй. Өченчесе инде кешеләр белән мөнәсәбәт. Ягъни бу хадистә 3 зур васыят, 3 зур киңәш җыелган инде. Һәм менә тақвалык әйттек инде, Аллаһы Тәгаләне инде аягына булсаң да тақвалыкны югалтмаска диде. Менә гадәттә без тақва булабыз, Аллаһ кушканнарын үтибез, тыйганнарын тыйлабыз. Өйдә ди мәсәлән. Мәсәлән, балалар булырга мөмкин, мисал китерик, шулай бит. Әти-әни булганда бик тәртипле булып кыланалар. Өйдән чыгып китте икән, урамга анда берәр кая барды икән, сүгенә дә башларга мөмкиннәр. Шулай бит, башка начар гадәтләр дә, анда төтен дә чыгарга мөмкиннәр. Шулай бит инде начар кешеләр белән дә әзрәк кенә аралашып, ялгыш юлга кирип китергә мөмкиннәр. Дус итеп сайларга мөмкиннәр шәкәй кешеләрне. Әйдә алар, машалла, тәбәрәкалла, шундый матур, акыллы, сүз тыңлаучан. Һәм инде өйдә дә тәртипле булалар, да шәһәргә укырга киткәч бозылалар. Шулай бит инде. Арада да бар, кайбер вакыт күрәсең, вроде мәчеткә дә йөри инде, намазларын да укый да булганда, сәфәргә чыгасың, тәһарәтем юк әле, аннары укырмын ди, ягъни намазларын кичектерә, я җыеп укый. Ягъни күренә инде, димәк, моның тақвалыгы ниндидер җир белән генә бәйләнгән, өе белән генә. Ниндидер авырлыклар тулса инде все калтырап төшә инде. Кайбер вакыт кешедән уялып намазын калдырырга мөмкин. Ягъни бу күрсәтә инде, бу әле тақвалыкка ирешмәгән, хакыйкый тақвалыкка. Ягъни әле бу Аллаһы Тәгалә һәр вакытта да аңа гыйбадәт кылырга, һәр вакытта да ул күреп торуын әле сизми, аңлап бетерми. Әле бу кешеләрдән уяла. Бер вакыт шулай мәҗлестә бардык. Өйдә булганда мәчеткә дә йөри инде, намазлар да укый, мәҗлестә тәһарәт юк дип әйтәм. Менә бит умуаник бар, ни бар. Монда ди шитен ди юырга, аякны күтәрергә ди. Ягъни намаз укуын кичектермәкче була. Кичек үзенчә генә тәһарәтләр алды инде ул. Әйтәм инде, аягымны юмадым, нитмәдем бит ди. Яра монда кеше янда нитеп тормыйм инде ди. Өйгә кайткач кына укырмын әле ди. Ягъни менә бу күрсәтә кешенең әле менә бу иман, хакыйкый иман, Аллаһ белән бәйләнеш күңелгә үтеп кермәгән. Һәм ул тақвалыгыбыз, ул безнең конкрет бер урын белән бәйләнергә тиеш түгел. Менә без сизергә тиешбез, һәр вакытта да Аллаһ күреп тора. Намазыбызны да вакыт керде икән укырга. Мәсәлән, син тақва булып матур сөйләшәсең икән, ниндидер кеше арасында инде шушы тақвалыгыңны сакларга тиешсең. Син шәһәргә барсаң да, бүтән илгә барсаң да, алайса кайберәүләр бар, бер төркем арасында матур гына сөйләшә, бер төркем арасына китә, анда сүгенә, начар сүзләр куллана. Инна Аллаһ кана алейкум рақиба, дөреслекдә Аллаһ һәр вакытта да сезне күзәтеп тора ди. Шуңа да нишләргә кирәк? Менә бу тақвалыкны югалтырга бер кайчан да инде ярамый. Әле тақвалык тагын нәрсәсе бар, файдасы? Менә күп кеше сорау бирә, ничек соң яңа гыйлем алырга, ничек итеп менә шушы мәгълүматны диек инде истә калдырырга, ничек Коръән ятларга, ничек сүзләр ятларга. Менә кеше тақва булса, булдыра алганча күп итеп Аллаһка якынаю ниятенә изгелек кылса, һәм гөнаһлардан тыелса, гөнаһлардан тыелу шулай ук, бер җирдә тыела, бер җирдә тыелмый. Мәсәлән, өйдә, нидә үз туганнары арасында инде хәмерне кертми өйгә, мәсәлән,
Шулай бит инде. Әмма начальство дигәндә зуррак кешеләр чакыра икән инде берәр кая мәҗлескә инде. Ул инде алардан куркып инде, алар сүз әйтә дип, хәмерле өстәлгә дә утыра инде. Яни бу күрсәтә, моның тақвалык шулай шикләнгән. Бу инде бик әйбәт эш түгел. Түзәлергә кирәк, үз өстендә эшләргә, әйтергә, гафу итегез, мин Аллаһтан куркам, Аллаһка ышанам, һәм ул тыйды шушындый хәмерле булган өстәлгә утырырга мин утыра алмыйм. Миңа иманым, ахиратым кадерлерәк. Аңларсыз дип өмет итәм. Шулай итеп инде без үзебезне тәрбияләргә тиешбез. Аллаһы Тәгалә тыйган нәрсәләрдән ниндидер ике уен уйнап йөрмәскә. Монда бер төрле, монда икенче төрле юк. Хакыйкый иман китердең икән, тырышырга кирәк инде иманлы булырга бөтен җирдә дә. Һәм менә шушы гыйлем алуда да безнең тақвалык ярдәм итә. Ничек итеп? Ваттакуллаха юаллимукумуллаһ ди Аллаһы Тәгалә. Аллаһка тақва булыгыз ди. Ягъни Аллаһ җәзасыннан нимә кушканнарын үтәп, тыелганнарын тыелып сакланыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Тақва булыгыз ди. Һәм Аллаһ сезне ди өйрәтер ди, гыйлем бирер ди. Ягъни нәрсә дигән сүз, дөньягыз һәм ахиратыгыз өчен дә файдалы бар нәрсәгә дә өйрәтер ди. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләгә әҗр савап өмет итеп намаз укый икән, аның газабыннан куркып, рибадан, ришвәттән, харам ашаудан тыела икән, Аллаһы Тәгалә моңа нишләтәм ди? Гыйлем бирәм ди. Гыйлемен арттырам ди. Менә безгә гыйлем алу юлына әйтәбез бит, гыйлем аласым килә, гыйлем юлына басасым килә. Менә тақвалык. Тақва булсаң, Аллаһы Тәгалә кушканнарын үтәсәң, тыелганнарыннан тыеласың икән, Аллаһы Тәгалә өйрәтәм ди. Кешеләр зарлана, ятлый алмыйм ди, Коръән өйрәнә алмыйм ди. Намазын укый, әмма тыелмый. Нәрсәдән? Мәсәлән, безнең дингә, безнең халыкка хас булмаган, теләсә инде анда хәмерле, ниле башка төрле гынаһлы бәйрәмнәр үткәрүдән. Намазын да укый, уразасын да тота. Әмма үзен инде ришвәттән тыя алмый. Намазын укый, нин укый, сәфәргә чыгып китә, теләсә инде кафеда ашап йөри, ярый аңа. Әйдә, монда инде каян хәлләр ризык табыйм инде, ярый инде монда дип. Хәләллеге билгеле булмаган анда шаурма да алып ашый. Менә мондый кеше ничек инде гыйлем алып, ничек инде хәтере яхшы булсын. Аллаһы Тәгалә өйрәтәм дә, гыйлем бирәм ди, тақва бәндәләренә генә. Һәм икенче аятта да менә Анфал сүрәсенең 29-нчы аятында да Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Я юхаллазина аману ин таттакуллаха ядж'ал лакум фурqана." Нәрсә ди? Эй иман китерүчеләр ди, әгәр дә сез Аллаһка ди тақва булсагыз ди, ягъни аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан читләшсәгез ди, ул сезгә ди хак белән ялганны айыра белү сәләтен бирер ди. Һәм гынаһларыгызны юкка чыгарыр ди, ярлыклар ди гынаһларыгызны ди. Күрәбезме, тақвалыкның инде күпме файдасы бар. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә тақва булырга куша. Әле тақвалыкның тагын бер файдасы бар. Менә кайбер вакытта инде без бит инде сайлау алдында калабыз, эшсез калабыз, шулай бит. Бу эшкә урнашыргамы, урнашмаскамы, бу сәфәргә чыгаргамы, чыкмаскамы, кредит алыргамы, алмаскамы, шулай бит инде. Ягъни гынаһны эшне эшләргәме, эшләмәскәме? Безгә инде гынаһлы эшне эшләү җиңелрәк күренә. Ягъни рибага кирдең икән, алдың, түләдең, машиналы булдың, квартиралы булдың, айфонлы булдың, ягъни проблеманы җиңел генә чиштең. Аны алып бит инде бәрбер гынаһка сразу гына теге җәзасы килми, шулай бит сизмисең дә син, шуңа күрә шушы гынаһ юлына керү син уйлыйсың җиңелрәк дип. Әмма Аллаһы Тәгалә әйтә, кем ди тақва булып ди, менә Аллаһтан куркып ди, шушы гынаһны эшләмичә кала икән ди,
тәкъдим иттеләр, менә эш бар. Күп акчалы, әмма харам эш. Русалкага анда красный-белыйга мәсәлән шофер кирәк, акчасы күп. Әмма эше харам. Шулай бит инде, ләгънәт астында буласың. Икенче бер эш бар. Шулай шофер, әмма зарплатасы әзрәк. Шул вакытта кешенең тақвалыгы менә монда күренә инде. Аллаһтан куркып ярар, Аллаһ Тәгалә бирер, яхшырагын дип теге әзрәк хезмәт хаклысына бара икән, ул аңа хәерлерәк. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһ өчен аны эшли. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә бит Талак сүрәсенең 2-3 аятьләрендә: "Ва ман яттақиллаһ ядж'ал лаһу махраҗа." Кем тақва булса да, һәр вакытта да Аллаһтан куркучан, сакланучан, үзен шушы гынаһка тәрүдән, гынаһка барудан үзен сакласа да, ядж'ал лаһу махраҗа. Ул аңа шушы проблемадан чыгу юлын бирәчәк ди. Тормышта да күп мисаллар бар бит. Аллаһ ризалыгы өчен харам кәсепне калдыра, Аллаһ та икенче җирдән, көтмә уйламаган җирдән шундый хәерле, күп акчалы эш биреп куя. Ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм дәвам итеп әйтә, һәм уйламаган, көтмәгән, башына да менә килми, шуннан ризык керер, шуннан ризык биреп куя, шуннан эш биреп куя. Кайбер вакытта сәүдәгәрләр дигән бизнесменнар, предпринимательләр килә, менә ярыйма шушындый эшне үткәрергә шариат буенча бу ярамый, шунсыз бит инде эшне алып барып булмый дип. Ул эшне алып барып булмый дип уйлыйбыз, безнең гыйлем, тәҗрибә җитмәү аркасында гына. Аның хәләл юллары да бик күп. Шушы гыйлем булмаганга, менә тақвалык булмаганга күрә безнең гел сулга тарта безне. Без уйлыйбыз, менә шушы сулда гына, гынаһта гына уңыш дип. Бу инде безнең тақвалыгыбыз зәгыйф булган аркасында гыйлем булмау җитмәс. Әгәр дә менә без тақва булып, Аллаһның гынаһларыннан тыелып, изгелекләрне арттыру өстендә эшләсәк, Аллаһ Тәгалә шушы кәсепне дә алга җибәрә торган күп кенә безгә мөмкинчелекләрен бирерләр. Шуңа да менә без кайда гына булсак та нишләргә? Аллаһ Тәгалә әҗрен өмет итеп, изгелек кылырга һәм Аллаһның җәзасыннан куркып инде тыелырга тиешбез. Аллаһ Тәгаләнең гынаһларыннан. Теге Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямнан да сорадылар бит әле. Я Расулуллах, мен әкрамун нас. Аллаһ каршында менә теге иң күркәм, шундый намуслы кеше кем булды? Атқахум ди. Сезнең иң тақвалыгыз ди. Кайбер кеше бит котырта, теге үз вакытында намазларын укысаң, хәлал харамны аерып эшләсәң, рибадан тыелсаң, зинадан ерак булсаң, ришвәттән, анда башка төрле шикле әйберләрдән, син генә булдың инде фәрештә, син менә шул дип. Әмма менә шушындый кеше инде, шушындый сакланучы, гынаһтан инде ерак булучы Аллаһ каршында намуслысы, күркәмрәге. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям да, пәйгамбер, хәтлек пәйгамбер да нинди дуа кыла торган була? Муслим җыентында килә бит. Аллаһумма инна ас'алука худа ват-туқа вал-афафа вал-инада. Раббым, мин синнән сорыйм ди, хидаят ди, туры юлдан баруны һәр вакытта, ват-туқа, ягъни тақвалык сорыйм ди. Пәйгамбер, хәтлек пәйгамбер да ул булай да тақва кеше. Әмма бер дуаларында ялварган Аллаһ Тәгаләдән нәрсә сораган? Тақвалык. Менә без сорыйбызмы Аллаһ Тәгаләдән тақвалык? Вал-афафа ди. Ягъни гыйффәтлек, зинадан, шу җинси агъзаларны инде бузыклыклардан саклау, гыйффәтлекне саклау. Вал-гина, ягъни байлык, күңел байлыгы һәм мондый бәрәкәтле мал. Иннал муттақина фи джаннатин ва нахр ди. Менә шушы тақва бәндәләр өчен генә ди, асларына елгалар агучы ди, җәннәтләр, бакчалар булыр ди. Менә шушы намаз укымыйчы, ураза тотмыйчы, риба алып, ришвәт биреп, зина кылып, эчеп, кеше алдалап, zulmлык кылып, туганлык җепләрен үзеп йөргән кешегә ди, җәннәт диме? Әмма шушындый инде кешеләр алдында фәрештә булдыңмы дигән кешегә инде Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Асларында елгалар аккан җәннәт булыр ди. Һәм менә карасак,
сахабаларыбызның тормыш юлына да алар иң беренче хутбаларын да башлый торган булганнармы? Абу Бакрны карасак, ул хутбаларда әйтә торган булган. Фә инни усийкум биттақва. Алла иң беренче сезгә васыять итәм, киңәш бирәм ди тақва булырга. Умар радиллаһу анһуга да үлер алдыннан нәрсә дигән? Иттақилла я Умар ди. Аллаһтан куркучы, ягъни тақва бул. Хамна карасак, аларның инде бөтенесенә васыяте нәрсә булган? Тақвалык. Ягъни үзен гөнаһка алып барудан саклану. Һәм Аллаһта кушканнарын үтәргә тырышу. Инналлаһа ма'аллазина тақау валлазина хум мухсинун. Дөреслектә Аллаһ кемнәр белән ди? Тақва кешеләр белән ди, һәм изгелек кылучылар белән ди. Кызганыч, әйтәм бит, күп сәфәрләрдә, төрле юлда йөргәндә, бу чагылыш таба инде. Кайда гына булсаң да тақвалыкны югалтма. Кайда гына булсаң да Аллаһтан курык. Монда тәрҗемә итәләр инде Аллаһтан курык дип, әмма бу бик үк туры килеп бетми. Монда тақвалык ул курку гына түгел әле. Ә менә игелек кылуны да арттыру, савап көтеп. Эшләү дә керә. Кайбер кеше әйтә, мин Аллаһны таныйм, беләм дип, әмма әле бу хакыйкый тақвалык түгел. Аллаһны танысаң, белсәң, син аның әле әмерләрен үтәргә тиешсең, ул тыйганнарыннан әле тыелырга тиешсең инде. Һәм беренчесе булды, беренче киңәш тақвалык. Әле тақвалык турында без 5нче бүлеккә кергәндә дә сөйләшәбез, шуңа инде монда туктарбыз инде. Һәм икенчесе атби'и сайyi'атал хасаната тамhuha ди. Ягъни берәр гынаһлык әмәл кылсаң ди, аны сөртерлек, изгелек кылып куй ди. Без беләбез, Аллаһ та Коръәндә әйтә нәрсә ди? Иннал хасанаты юзһибна сайyi'ати. Худ сүрәсенең 104нче аятында. Дөреслектә ди, изгелек ди, игелекле, хәерле, яхшы гамәлләр ди, ул ди, гынаһлы, бузык гамәлләрне сөртә ди, ягъни чистарта ди. Без хаталанып берәр гынаһ кылдык икән, берәр кеше гайбәтен сөйләдек икән, берәр кешегә инде берәр кешене рәнҗеттек икән, авыр сүз әйттек икән, алдаладык икән, Алла сакласын, берәрсен әйберен урладык икән, һәм башка төрле гынаһ кылдык икән, хатабызны танып, нишләргә кирәк? Аны артына изгелек кылып куярга. Садака биреп куюма, анда 2 рәкъәт торып намаз укума, иртәгәгә уразага керүме, яки шушы рәнҗеткән кеше барып гафу итеп аңа бүләк бирүме, яки анда бер 10-15 бит Коръән укып куюма. Ягъни менә шушы гынаһтан соң инде нишләргә? Аны сөртерлек итеп инде, аннан чистарыныр, арынырлык итеп изгелек кылып кую. Әйткәнемчә инде мисал китергән бит инде, берәр җинне пычраттык икән, без аны юып куябыз, шулай бит. Менә җанны, рухны дигән инде, күңелне чистарта торган әйбер, нәрсә икән ул? Игелекле, хәерле гамәл. Аллаһ Тәгалә әйтә, инналлаһ юхиббут тәввабин ва юхиббул мутатаххирин. Аллаһ Тәгалә мине яратамы дип сорау бирәбез икән, Аллаһ Тәгалә кемне ярата? Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Дөреслектә Аллаһ Тәгалә ярата кемнәрне ди? Тәүбә кылучыларны һәм чистарынучыларны. Чистарынучы нәрсәләрдән? Шушы гынаһларыннан. Ничек итеп чистарынабыз? Димәк, без гынаһлардан инде шушы изгелекләр кылып. Әле менә хадистә дә килә бит, Муслим җыентында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ас-салавату хамса вал җумма иля al-җумма ва рамадану иля рамадан мукаффирату ма бәйнәһунна иза иҗтанаба кабаир." Менә 5 намаз, алар арасында булган гынаһларны, бер җомгадан икенче җомгага алар арасында булган гынаһны, бер Рамазан аеннан икенче Рамазан аена хәтлек алар арасында булган гынаһларны Аллаһ Тәгалә шушы изгелек аша, шушы намаз, шушы ураза тотулар, шушы җомга укулар инде шушы арасында булган гынаһларны нишләтә икән? Сөртә икән, чистарта икән, ярлыклы икән, гафу итә икән, кафарат кыла икән. Әгәр дә зур гынаһлардан сакланган булса, изәчтәне вә кәбә, шарт, зур гынаһлардан саклану. Ягъни зур гынаһлардан арыныр өчен безгә тәүбә кирәк. Шулай бит? Ягъни үкенү, ихластан шушы гынаһны калдыру,
туктау, төпле карар чыгару бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип инде кеше хакына кергән булса, кеше хакын кайтару. Бу болай инде үзебезнең җаныбызны, рухыбызны Аллаһның газабыннан саклар өчен, чистарыныр, арындырыр өчен инде нишләргә кирәк? Игелекле, хәерле, изге гамәлләр кылырга. Чынлап та шулай менә, гөнаһ кылгач бит инде күңел сыкрый, шулай бит инде авырта, әллә ничегәндә күңелдә рәхәт түгел. Менә изгелек кыласың икән, бер кешегә ярдәм иттең. Кыш кына карын күреп куйдың ди. Җәй көне бер ялгыз тора торган әбигә бабайга да бәрәңгесен алып бирдең ди. Ашарын алып кайтып бирдең ди, мәсәлән, анда теге ашарына буткалары бетте икән, кибеттән митен алып кайтып куйдың. Шатлана, күңелгә дә рәхәт була, аңа ярдәм иткәнгә, изгелек кылганга. Гомумән, менә көнең изгелектә үткәрсә, кич белән шуның рәхәтлек була. Һәрберебез сизгәнегез бардыр, шулай бит. Намазларны вакытында укып, Куръан укып, зикр әйтеп, берәр кешегә ярдәм итеп, садака бир, үткән көнне кич белән шуның рәхәтлек, шундый теге. Русча әйтсәң инде шундый доволен үзең белән. Әгәр дә инде көнең үтә икән, гөнаһлы, бузык гамәлләр үтеп эшләп, бит намазда укылмады, шулай бит, Куръанда онытылды. Һәм көнең шуңга авыр, шундый теге, русча әйтсәк, совесть мучает инде. Шулай бит. Менә безгә дә шуңа нишләргә кирәк, карарга кирәк, анализ ясарга кирәк, ничек көн үтә. Хаталандык икән, аның артыннан изгелек кылдыкмы? Һәм өченче васыятта инде монсы кешеләр белән муамәлә кылганда. Халикин нас би хуликин хасан ди. Ягъни кеше белән муамәлә кылганда нишләде? Әдәпле булды. Ягъни күркәм холыгыңны эшкә җикти. Ягъни кеше белән муамәлә кылганда динебез чакыра нишләргә инде? Үзеңне матур итеп, әдәпле итеп тотырга. Ягъни елмаеп каршы алырга. Әгәр дә кеше хаталанды икән, аны гафу итә белергә, рәнҗетмәү, зулымлык кылмау, шулай бит инде аңа карата юмарт булу, әгәр дә киңәш сорап килде икән инде, киңәш бирү. Менә шушы инде күркәм холык, әдәплелек, бу шулай динебездә зур урын алып тора, нәрсә белән? Тақвалык белән. Теге Пәйгамбәр саллаллаһу сорагач, җәннәткә кемнәр керә дип, Тирмизи җыентында килә торган хадистә сорадылар бит. Ан аксар ма йадхул җанна. Җәннәткә иң күбе кайсылары керер ди? Тақвалла ва хуснул хулук ди. Тақва булучылар ди, шушы Аллаһ Тәгалә кушканнан үтәп, гөнаһларыннан тыелучы һәм күркәм холыкка ия булган кешеләр ди, әдәп, әхлаклы кешеләр ди. Һәм чынлап та менә бу әдәпле булу, хәтта дошманнарыңны да үз-үзеңә яраттыра аласың. Хәтта дошманнарың да шушы матур мөнәсәбәт кыла алу сәбәпле сиңа карата фикерләрен үзгәртә аласың. Менә әдәпсезлек, дорфалык, корылык, дигән катылык, шулай бит. Ул кирсенчә әле дусларыңны да сине ерагайтып бетерергә мөмкин. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иманның да бу камил микәнен беләсең килсә, үзеңнең холкыңа, шушы әдәп әхлагыңа карай кирәк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай Тирмизи җыентында килә торган хадистә нәрсә диде? Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулукан ди. Теге камил иманлы мөмин мусульман ди, халкы менә бу ахсанухум хулукан, камил әдәп әхлаклы булуы. Ягъни әдәп әхлагы камил үз-үзен тота белә икән, башкалар белән инде бу күрсәтә моның иманы да камил икәнен. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында да Айша радиллаһу анха сорагач, аның менә бу әдәп әхлагы турында инде ул әйтте: "Кәна хулукул Кур'ан", аның халкы, аның әдәбе ул Кур'ан иде ди. Һәм менә бу тақвалыкның да җимеше ул да булса шушы күркәм холык. Әгәр дә кеше чынлап торып Аллаһ Тәгаләнең барлык берлегенә ышана икән, кушканнан үтәргә кирәк дип үти икән, һәм җәзасыннан сакланам дип бозык фәхиш гамәлләрдән инде ерак була икән, ул инде үзенең халкы өстендә дә эшли, үзен тотачак. Менә бу тақвалык инде ул Аллаһ белән безнең мөнәсәбәт булса име, менә бу кеше белән үз-үзен тота белү, күркәм холык,
ул кеше белән мөгамәләт. Кайбер кеше менә бүгенге көннең ул кимчелеге, кеше намазында укый, уразасында тота, сәдакасында бирә, ягъни Аллаһ хакын үти, әмма кеше хакын үтәми. Ничек итеп? Үзен кешеләр белән дорфа тота, биргән әманәтен сакламый, килешүне үтәми. Һәм дин тотучылар арасында да аферистлар күп, шулай бит, алдакчылар күп. Үзен диндә ул үзе, намазында укый. Әмма сорау куясың үзенә, бу гомумән ышана микән, иманы бар микән, шул хәтле гамәлләр кыла. Теге кеше моңа караса, мондый кеше дә диндә булгач инде дип, теге кеше дингә дә килмәскә мөмкин. Алла сакласын инде. Шуңа күрә менә бу тигезлек булырга тиеш. Әгәр дә син Аллаһ хакын үтисең икән, син кеше хакын да үтәргә тиешсең. Аны рәнҗетмәскә, аңа зөлемлек кылмаска, аны алдаламаска, гадел булырга. Шуңа күрә менә бу Аллаһ хакы белән инде нишләргә кирәк? Кеше хакында дөрес итеп кайтарып белергә кирәк. Менә әйттек бит әле, күркәм мөгамәлә дидек инде, әдәпле булу, күркәм холыклы булу, һәм әйттек үзеңне теге йомшак, матур итеп тоторга. Һәр вакытта да менә сорау туа, кеше үзен матур, теге дорфалыктан саклап, йомшак тоторга тиешме? Алимнар әйтте, әйе, асыл безнең йомшаклык, матур мөгамәлә кылу. Әмма һәр бер нәрсәнең теге урыны булган кебек, чәйгә дә бит инде шикәрне күбрәк җибәрсәң, бик баллы, приторный була, аны эчеп булмый бит, шулай бит. Һәм монда да инде алимнар әйтә, уртаклык булырга тиеш. Әйе, яхшы мөгамәлә кыласың йомшаклык белән. Әмма кеше аңламый икән, бер әйттең, ике әйттең, өч әйттең, ул вакытта инде катылыкны кулланырга ярый ди. Әмма сайлау була икән ди, моңа инде дорфалык белән дә җавап биреп була, катылык белән дә, йомшаклык белән дә. Бу вакытта һич шиксез инде йомшаклык белән без җавап кайтарырга тиеш ди. Теге бер случай булды бит әле. Пәйгамбер саллаллаху теге бер яһуд янына үтеп киткәндә, яһуд аңа "Сәму алейкум" ди, ягъни үлем булсын сиңа ди. Һәм Айша радиллаһу анһа нәрсә ди? "Алейкис сәма ва лә'на" ди. Сиңа да үлем һәм Аллаһның ләгънәте булсын ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи нишләтә ул аны? Туктата, я Айша ди. Не ди, нәрсәгә артыклык кылдың ди? Гаделлек кирәк ди. "Инна Аллаһа рафиқун юхиббу рифқи фил амр куллиһи ди ва иза саллама алейкум ахлул китаб фақулу алейкум" ди. Аллаһ Тәгалә ди, рафиқ, ягъни йомшак ди, һәм ул ди йомшаклыкны ярата ди. Бар эштә дә ди. Һәм сиңа китап әһелләре дә ди, сәлам әйтсә, "Ва алейкум" сезгә дә дип җавап бирде. Ягъни Аллаһ Тәгалә йомшаклыкны бар нәрсәдә ярата. Асылда безнең йомшаклык, матур мөгамәлә булырга тиеш. Һәм шуңа да инде бу мөнәсәбәт кылганда кешеләр белән безгә шушы күркәм холыкны инде сакларга кирәк. Юмарт булу, йомшаклык күрсәтү, киңәш сорасалар инде җавап бирү, сүзебездә дә, амәлебездә дә инде дөрестлек булырга тиеш. Кешене рәнҗетмәү, килешүләрне саклау, бөтенесе инде шушы нишләргә күркәм холыкка керә инде. Нары тақвалык дигәндә менә шушы тақвалыкка нине әйтеп бетерим дә, күркәм холык белән менә без үзебезне матур итеп тотып, җәмгыятьтә кешеләр белән инде хәтта күп итеп ураза тотучы, күп итеп намаз укучы дәрәҗәсенә дә менә алабыз икән. Ничек итеп? Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Иннал муъминина лиюдрику би хусни хулуқихи дараҗати ас-саим ал-қаим" ди. Шушы мөэминнәр ди, үзләренең шул хәтле күркәм холыклыгы белән, шундый матур әдәбе белән ди, күп итеп шушы ураза тотучы, төннәрен намазда үткәрүче кешеләр дәрәҗәсенә дә күтәрелә ала ди. Һәм нәрсә ди, менә кыямәт көндә үлчәвебездә дә ди, иң авыр әйбер ди, нәрсә шушы күркәм холык булыр ди. Теге ма мин шайин юдау фил мизан асқал мин хусни хулук ди. Бу мизанга да үлчәүгә
куйганда ди, күркәм холыктан да авыррак нәрсә була алмас ди. Менә икенче менә хадистә шулай килә, Ибн Хиббан җыентыгында килә: "Ала ухбирукум би ахаббукум иля Аллах ва aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah", ди. Сезгә хәбәр биренмә ди, менә Аллах каршында ди, иң сөекле син яраткан кеше кем ул? Һәм минем белән менә кыямәт көндә якын бергә булачак без кем ул ди? Әлбәттә дип әйттеләр. Җавап бирде я Расулуллах ди сахабалар. Ул әйтте: "Ахсанахум хулуқан", бу күркәм холыклы булуыгыз диде. Һәм менә монда бер сорау калды. Менә бу тақвалык дидек бит инде, изгелек кылу дидек бит. Менә шушы изгелек кылуны да менә кеше белән булганда шушы тақвалыкны күрсәтергә кирәк, менә шушы изгелек кылуны инде. Галимнәр әйтте, әгәр дә шушы изгелек кылуны файда булса ди, шушы кешене кызыктырырга, шушы изгелеккә чакыруда инде, әгәр дә моннан файда бар икән ди, моны күрсәтеп эшләргә кирәк ди. Сәмер дустың бар, намаз укый, әмма мәчеткә йөрми. Аңа әйтәсең, намаз вакыты җитте, мусульман кешесе, бигрәк тә ир-ат, ул тырышырга тиеш, намазларын мәчеттә укырга. Әйдә, җитәкләп алып керәсең. Сәфәрдә син мәсәлән, сәфәрдә бит инде мәчеттә укымасаң да була. Әмма менә шушы изгелеген, тақвалыгын инде күрсәтәсең, мәчеткә алып кереп укытасың. Ягъни моңа күрсәтеп җибәрәсең. Яки сөйләшеп утыралар кешеләр инде, Аллаһны зикр итмиләр, Кур'ан укыйлар, син барасың да Кур'ан укый башлыйсың. Һәм берсе аңлап инде гафиллектән уянып инде шулай Кур'ан чыгара, Кур'ан укый башлый, Аллаһны зикр итә башлый. Ягъни шушы тақвалыгың аша, шушы изгелегең белән инде син кешеләрне дә бастырасың кая? Изгелек юлына. Әгәр дә монда ният булса, кешеләрне тақвалыкка чакыру, һәм моннан файда булса, бу тақвалыкны, бу изгелекне күрсәтергә кирәк. Моңа дәлил булып тора Муслим җыентында килә торган хадис: "Мен санна фил ислами суннатан хасана фалаху аҗруха ва аҗру мен амила биха иля яум ал-қияма", ди. Кемдә динә исламыбызда ди, ислам динендә ди бер яхшы сөннәтне торгызса да инде, галимнәр шушының белән дәлилләде, әгәр дә шушы тақвалыкны, изгелекне күрсәтергә кирәкме, юкмы икән. Әгәр дә шушы бер сөннәтне, бер изге гамәлне дә ислам динендә инде син күрсәтеп калдырсаң ди, ис салып ди, һәм сиңа ияреп шушы гамәлне эшләсәләр ди, сиңа аның әҗре ди кыямәт көне хәтлек барыр ди. Син ираттың шул кешене мәчеткә йөрергә, ул мәчеткә йөргән саен сиңа әҗр була. Мәсәлән, күрдем бер кеше акчага мохтаҗ, бер нәрсә эшләргә кирәк аңа. Мәсәлән, хаҗга барырга ниятләде, акчасы җитеп бетми анда, бер 50 мең. Менә шулай сөйләп торды, менә акча калды инде дип. Кырыенда да бер кеше тора, син, ну хәлле инде, син чыгардың да, менә кардаш, миннән әзрәк ярдәм булсын әле дип, аның күз алдында менә бер 10 мең, 20 мең чыгарып бирәсең, теге хаҗына барсын өчен, путевка алсын өчен. Монда ният нәрсә? Изгелек кылу, ярдәм итүдә, менә бу хәллерәк кешедә күңелендә әзрәк уятып, аңа ярдәм итсен өчен. Һәм теге дә бит инде кара, мондый гади генә кешедә шуңхатлык биргәч, нәрсә инде мин моңа калганын 40 меңен биреп, аны хаҗга җибәр алмыйм әллә дип уянып, нишләргә мөмкин? Аңа ярдәм итеп җибәрә. Һәм син бер күрсәттең дә, теге шулай итеп уянып, гел инде кешегә ярдәм итә башлый. Монда хаҗга җибәрә, монда бер нәрсәсе ватылды икән, ремонтына бирә. Шулай итеп берәр кешегә изгелек юлын күрсәтеп калдырды икән, ул изгелек кылган саен сиңа да аның әҗре барып тора. Син сәбәпче булдың аңа шушы изгелекне күрсәтергә. Әгәр дә инде шушы изгелек күрсәтүдән файда юк икән инде, бу вакытта тақвалыгыны, изгелегеңне, садақаны диек инде яшерү хәерлерәк. Чөнки изгелек ул күп вакытта хәерлерәк, аны яшереп эшләсәң. Иллә дә мәгәр аңлатып киткәнчә файдасы булмаса. Чөнки нәрсә диде, теге Аллаһ Тәгаләнең шәүләсе астында кыямәт көнендә кемнәр булачак диде? Раҗулун тасаддаqa би садaqatin fa akhfaha. Кеше ди, садақасын бирә икән, ул яшерә ди, хәтта ла ta'lam shimaluhum ma tunfiqu yaminuhum. Хәтта ди сул кулыда инде
уң кулы нәрсә биргәнен белми. Бу булды инде. Шушы изгелекне яшәргә кирәкме, юкмы? Һәм инде тақвалык турында инде менә Имран сүрәсендә килгән тагы 2 аятны укып тамамлыйсым килә. Аллаһы Тәгалә менә Имран сүрәсенең 133-нче, 134-нче аятларында әйтә: "Васаригу иля мағфиратин мин раббикум ва джаннатин ардуха ас-самавати вал ард уиддат лил муттақин." Сез Раббыгызның ярлыклавына һәм күкләр белән җир киңлегенә булган җәннәткә ашыгыз ди. Аллаһы Тәгалә монда әмер итә ашыгырга ди, нишләргә ди? Тәүбәгә килергә һәм изгелекләр кылып шушы җәннәтенә керергә ашкынырга. Һәм нәрсә ди? Кемнәргә әзерләнгән менә бу ди? Ул тақва бәндәләр өчен әзерләнде ди шушы җәннәт. Әгәр дә әз булса да ышанулар икән җәннәт белән җәһәннәмгә. Анда инде намазын калдырган, уразаларын калдырган, харамны хәләлдән айыра белмәгән кешеләргә түгел, юк, тақва бәндәләргә әзерләнгән җәннәт. Әлләзина һәм кемнәр алар ди? Әлләзина юнфикуна фи сарраи ва дарраи вал каазимина ал-гайза ва афина анин нас валлаһу юхиббул мухсинин ди. Алар шул тақва бәндәләр ди, сөенештә дә, киенештә дә малларына өлеш чыгаралар ди. Ягъни шушы тақва бәндәләр ди, алар нинди генә вакытта булмасын, акчасы бармы, авыр хәллеме, шул вакытта да хәтта ди ярдәм итәргә тырышалар, шул вакытта да садака бирергә тырышалар ди. Һәм күркәм холыкка монсы дәлил. Кемнәр ул? Әдәпле күркәм холыклар ди. Алар ди ачуларын тыеп калалар ди, кешеләрне гафу итәләр ди. Берәр дурфа кеше килсә дә ди, сиңа шәкелек кылса да ди, ул тырыша ди ачуын тыеп калырга. Һәм кешеләрне гафу итә белүче. Бу кешеләрне гафу итә белүдә шушы күркәм холыкка керә. Сиңа шәкелек кылсалар да, әгәр дә син аларны гафу итә беләсең икән, шунда үзеңдә көч табып гафу итә аласың икән, инде бу шулай ук тақва бәндәнең сыйфаты. Тақва бәндәнең, күркәм холыклы кешенең сыйфаты нәрсә? Нинди генә ситуациядә булмасын, ул малын кызганмый, Аллаһ юлында куллана. Теге бай вакытта бөтенебез бирә ала, шулай бит. Менә син авыр хәлдә биреп кара. Ничек авыр? Аллаһ та Коръәндә әйтә, сез хакыйкый тақвалыкка ирешмисез ди, үз яраткан әйберләрегезне ди, башкалар белән бүлешкәнчә хәтлек ди. Һәм шулай ачуны тыеп калу нинди авыр. Шулай бит берәр кеше начар сүз әйтте икән, хаксызга гаепләде икән, зөлемлек кылды икән, аңа инде ябырылмыйча, аны инде сүгеп атмыйча тыеп калу бик авыр. Һәм кешеләрне гафу итү дә бик авыр. Шулай бит. Һәм менә шушы тақва бәндәләр дә инде кемнәр алар ди? Киенештә дә, сөенештә дә малларын өлеш чыгаручылар ди, ачуларын тыеп калучылар ди, һәм кешеләрне гафу итә белүчеләр ди. Һәм Аллаһы Тәгалә кемнәрне ярата ди? Шулай ук изгелек кылучыларны ярата ди. Бу тақвалык инде. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы аят хәдисләр белән инде дәлилләнеп, гамәлдә кулланырга насыйп әйләсен безгә кайда гына булсак та, шушы тақвалыкны югалтмаска, тақвалыкны урын белән генә бәйләмәскә, сәфәрдә дә булганда да, өйдә булганда да, кунакта булганда да инде хакыйкый менә өйдә безнең ди, урамда да шундый булырга язсын. Хаталандык икән, гөнаһ кылдык икән, аның артыннан изгелек кылып куйык, намаз укып куйык, ураза тотыйк икенче көнне, күбрәк Коръән укыйк, садакаларны күбрәк биреп куйык. Шуның белән без чистарынуга сәбәп була. Һәм инде кеше белән муамәлә кылганда инде күркәм холыклы булыйк, гадел булыйк, алдаламыйк, дорфалыктан сакланыйк, елмаеп каршы алыйк, гафу итә белик, әгәр дә алар ялгыштылар икән инде. Мөмкинчелек бар икән инде, юмарт булырга тырышыйк инде. Һәм гомумән кешеләргә начарлык китерүдән инде тыела белергә өйрәник. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шуларны аңларга безгә тауфик бирсен, хидаят бирсен, шулар белән инде гамәл кылып, бу дөньяда да бәрәкәтле, бәхетле тормышта яшәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде фирдәүс җәннәтләренә кереп безне шатландырса. Субханаkallah, бихамдик, нәстәгъфирука ва атубу илейк.